şiirinin de üz tarixi var diler. Әмма büyük söz tudurgan şiiriyetten ayırmalı bularak tarih, turmuşның, yaşayışının her hareketine, aykalı şaypalının her işki məğnesine düşünüp, şırdan şırğa üzgerirge, indi cevap табылган күп кенә сорауларга каңгырап, яна күп нукталар куярга мөмкин. 800 елдан артык татар халкы яратып укыган, яттан сөйләгән, көйләгән, татарлар яшәгән бар төбәкләрдә дә бурынгы нөсхәләре табылган урта гасыр әдәбиятының иң данлыклы әсәрләренең берсе, Кыйсаи Йосыф поэмасының авторы Кол Галинең дөньясын аңлаучылары хәзерге заманда әллә ни еш күренмәсә дә, bu dünyanı аңлатучылары, шар атучылары, күбек очыртучылары арта гына бара. Безнең көннәргә кадәр мәшһүр татар булгар шагыйренең биографиясе күп кенә чыганакларга, эзләнүләргә, мең кат исбатланган дәлилләргә карамыйча, кайбер мәгълүмати язмаларда шактый бузылган рәвештә килә. Бер ишләре аны хәтта 12нче гасыр башында түгел, 14нче гасыр азагында яшәп иҗат иткән имеш дип баралар. Нәселенә килгәндә имеш Кол Гали татардан да булмаган. Ата-бабалары кендеге Башкорт халкының Әйли кабиләсенә барып тоташа дигән ялгыш бәхәс тудырган фикерләр дә халык аңын булгата. Әллә инде дәресләре укылмаган, әллә инде укылып та онытылган, әллә инде белеп тә ялгыш язылган. Хәер, дахилар һәр чак бөек дәгъва калдырып китә шул. Бурынгы Булгар дәүләте биләмәләрендә безнең эрага кадәр үк бик күп мең еллар элек кешеләрнең яшәве мәгълүм. Моның турында күпчелек археологик истәлекләр сөйли. Әмма Идел йортыбызда беренче дәүләтнең безнең дәүренең тәүге елларыннан ук Көнчыгыш Европада беренчеләрдән булып 7нче гасырларда оешуы тарихчыларга мәгълүм. Бу җирләрдә безнең әби-бабаларыбыз Европада беренчеләрдән булып шуен куйганнар, төсле металл эшкәрткәннәр, патшалыкның икътисади, мәдәни, сәнгати яктан көчле бердәм үзәкләштерелгән үз мәркәзләре, шәһәр бистәләре, авыллары булган шактый зур мәйданны биләве бүгенге Татарстан, Башкортстан, Самара, Пермь крае, Пенза, Чуаш республикасы киңлекләрендә урнашкан булуы да билгеле. Билер, büyük şehir дип йөрткәннәр аны урыс ел язмачылары. Аннан соң Болгар, ул шушы монголларга кадәрге чорда шәрык ел язмаларында телгә алына. Аннан соң Суар, Кашан, Ашлы, Жүкетау, Кирмен, хәтта шәһәрләрнең исемнәре дә сакланып калган. 10нчы гасыр башында 922 елда Булгарга Багдад халифенең зур вәкиллеге килә. Булгар дәүләте ислам динен рәсми дин буларак кабул итә. Гарәп илчилегенең сәркатибе Ибн Фадлан үзенең күргән ишеткәннәрен язып калдырган була. Аның сәяхәтнамәсе Булгарның тормышын, мәдәниятен шактый киң кырлы итеп күрсәткән бүгенге көндә дөнья мирасы өчен бәялә бетергесез чыганак. Әлбәттә, шәрык дөньясы белән бу тыгыз бәйләнеш киләчәктә Булгарда мәгариф һәм фән үсешенә көчле йогынты ясый. Бик күп уку йортларында дөньяви предметлар, дин, гарәп, фарсы һәм төрки телләре, әдәбият өйрәнелә башлый. Әмма ислам дине кабул ителгәнче ук Булгарда күп санлы галимнәрнең яшәве дә, төрле тармаклар буенча хезмәтләр язылуы да тарихта искәртелә. Идриси аль-Идриси, ул фарсы тарихчысы, географы, әле 10нчы гасырның башында, әле безнең дәүләтебез төзелә торган гына чор. Булай дип яза. Болгарларның авыллары бар. Авылларында исә мәчетләр бар. Мәчет каршында мәдрәсәләр. Уйлап карагыз, әле рәсми рәвештә ислам кабул ителмәгән, авылларда инде мәчет һәм мәчет каршында имамнары һәм мәзиннәре булган мәдрәсә бар. Менә каян килә безнең мәдәният ягыннан алдынгылыгыбыз әйтергә кирәк.
Булгар галимнәре һәм әдипләренең күпчелеге Булгари кушаматын йөртә һәм шәрык дөньясында зур мәртәбә казана. Тарих битләрендә тарихчы Якуб Ныгман, фәлсәфәче Хамид әл-Булгари исемнәре сакланган. Гомум Төркия әдәбияты вәкилләре булып каралган Йосыф Баласагунлы, Әхмәт Югынаки, Әхмәт Ясәви, Сөләйман Бакыргани кебек күренекле әдипләр Булгар татар укучыларына бик яхшы таныш була. Төрки дөньясының җәүһәре, Кашгариның Диван-ул-Лөгат ат-Түрк китабындагы шигъри текстларның да Булгарга мөнәсәбәтле булуы шиксез. 11 гасыр азакларында Идел тамагында урнашкан урта гасыр Сәүдә шәһәре Саксинда яшәп иҗат иткән галим, дин белгече Сөләйман бин Дәүд әс-Сүвари әс-Саксинның гарәп телендә язылган Бакчаларның гүзәллеге һәм сырхау күңелләренең юанышы дигән дини фәлсәфи трактат бүгенге көндә татарның археографиясенең иң борынгы гыйльми китабы булып санала. Ул Төркиянең архивларында Сөләймания китапханәсе фондында саклана. Аның күчермәсе узган гасырның 90-чы елларында бастырылып, бүген Булгар Ислам академиясенең китапханәсендә саклана. Мәсәлән, Топкапы архивында саклана берничә экземпляр. Аннары Сөләймания китапханәсендә саклана 9 вариант. Кыскача вариантлар бар, төрлечә бар. Но без беләбез, беренче вариантын фарс телендә эшләгән. Бу бит нәрсә күрсәтә? Безнең нәрсә дә интеллектуаль дәрәҗәсен күрсәтә. Югары дәрәҗәдә язылган 12-нче гасыр өчен. Мин аны укыганда әйтәм, бу чынмы 12-нче? Мөмкин түгел бит. И аңлыйсың, алар бездән ким булмаган. Подача материалы, ул бит кешеләргә теге мөрәҗәгать итә. Алар белән бу мәҗлес. Менә шул шаккаттыргыч булды миңа. Уровень. Әмма ни кызганыч, төрле сәбәпләр аркасында ул дәүренең күпчелек әдәби ядкәрләре юкка чыккан була. Әлбәттә дә барсына да бер гаеп, халкыбызның аянычлы язмышы диярсез. Хәер, бу фикердә дә хаклык юк түгел. Янгыннар, сугышлар аркасында күпме мирас югалган, дөнья буйлап сибелгән, тибәрелгән, көлгә калган, җиргә сиңгән, җилгә очырылгандыр. Әмма Булгар китапларының мәңгелектә югалуының төп сәбәбе ул да булса кагазының шикле гомре. Әмма мең газапка бер юаныш диләр. Булгар дәүреннән кайчандыр каурый каләмнәрне мана-мана язылып, ничә гасырлар гизеп, халыкның күңел төпкеләрендә сакланып калган, безнең көнгә кадәр килеп җиткән мәңге яшәр гүзәл дастаны Кылгалинең Кыйссаи Йосыф поэмасы бар. Газиз Йосыф тамам 11 яшәр иде. Якуб Сәүши итәгендә йоклар иде. Йоклаганда гаҗәп бер төш Йосыф күрде. Төш мәгънәсен атасыннан сорар иде. Кылгалинең Йосыф белән Зөләйха кыйссасы бөтен дөнья культурасының уртак мирасы булып санала. Бу һичшиксез шулай. Булгар Кылгалие тудырган поэма борынгы төрки әдәбиятының тиңсез бер җәүһәре, кешелек мирасы, урта гасыр ядкәре. Күп кенә төрки халыклар аны үз иткән, яр иткән. Әмма ни сәбәптер Йосыф китабын буыннан буынга тапшырып килгән, бер кайчан да онытмаган, югалтмаган, тибәрмәгән, яттан өйрәнгән, сөйләгән, көйләгән, яратып укыган һәм кадерләп саклаган татарлар кебек икенче бер шундый ук халык юк. Bir миңа ашып, ахырда ни булачагын сөйлә ачык. Күрке тәкбир кылып миңа бер аңлатып, нинди изге эш көткәнен белдер инде. Әмма кемнеке соң ул Кылгали? Бөек шагыйрь кем булган? Булгар дәүләтендә ул нинди урын биләгән? Автор турында мәгълүматлар безгә бик аз килгән шул. Татар халкы теленнән гасырлар буе төшмәгән, татарлар яшәгән һәр төбәктә сакланган Йосыф поэмасының теле турында, аның барлыкка килүе, язылу урыны, тарихы турында галимнәр арасында әле дә төрле фикерләр йөри. Бер ишләре бу поэма Булгарда барлыкка килгән дигән караш уздырса,
Кол Гали үзе кашан шәһәреннән булган дигәнлегенә күндерсәләр, икенчеләре исә әсәрнең имеш Урта Азиядә язылуын исбатлап торалар. Бу очракта Кол Гали гомумән Болгар язучысы да түгел, Йосыф белән Зөләйха кыйссасы татар халкының мирасы да түгел, борынгы шәрык дөньясының бер вәкиле язган бер әсәре булып чыга. Мәхәббәт дигән олы хискә дан җырлаган, таш кыялар сыман горур, үз морадына баручы, әмма гасырлар буе сәяси, икътисади изелмешкә дучар булган, иреккә сусаган татар халкының сүнмәс-суынмас бу матур кыйссасы әле дә төрледән-төрле уйдырмалар, хокуксыз, хаксыз дәгъвалар, ялгыш фикерләр өермәсендә яши бирә. Ben Kuşanı, zayıf ben de atım Gali. Mında Leylavet olmaz karışınca Kuşanı sözü asılda şairinin tehallüsün pseudonimin çağıldıra. Çünkü Kuşan ana ikinci varyantı Kaşan Kazan'da türlü varyantlarda ergen Kazan isiminde o bilen o şiratlaşkan mene şuşu nigizlenip demek Kaşan şehri ol asılda Kolgali'nin nisbeti ve nisbetinin tehallüsü pseudonim itip alıngan degen karışta tura. Хәтер җәтмә арты җәтмә салып үткәннәрдән бик күп нәрсәләрне бикләп куя. Шуңа да әдәби белем өлкәсендә туган бәхәсләр һичшиксез гадәти күренеш. Әмма ни дисәң дә бушка пышылдатып пар чыгарып йөрү белән бер алар. Чөнки дөрестлек бары бер калкып чыга. Ат аунаган җирдә аның төге кала диләр бит халыкта. Кол Гали иҗатын беренчеләрдән булып шактый киң дәрәҗәдә өйрәнгән, күренекле шагыйрь һәм Галим Габдрахим 30 имәни 1824 елда төрле кул язмаларга нигезләнеп кыйссайы Йосыфның чагыштырмача дөрес текстын төзи. Ул 998 строфадан тора. Әмма ул әсәрнең хатимә, ягъни йомгак өлешен һәм шул өлешендә айрым строфаларны шагыйрь ни сәбәптер төшереп калдырган була. Бу шигъри юлларның югалуы ничә гасырда әдәби низакка китергән төп сәбәпче. Замандашыбыз, атаклы галимебез Марсель ага Бакиров Мәскәү, Санкт-Петербург архивларында сакланган Кол Гали әсәренең борынгырак нөсхәләрен өйрәнеп, пешән кибәненнән югалган инәне табып, түшебезнең иң күренеп торган җиренә кадап куя. Kaşan şehri ul vaqttanlıkla bilgili bulmağangama, onla bitirmegengeme. Әллә инде bu variant onun kuluna ilekmegengeme, ул bu variantını yılma tekstine kirtmegen, onda ol mındı tekst bire. Bunu düzen, yani bunu düzegen, zayıf bende Ata Gali. Görüp turasız mında indi 3. zat turunda siz bana. Bunu Ata Gali düzegen. Nindidir çittəgin kişi etken kibik. İrtibatiki çağıştırıp qarağız. Qoysısı kışlı yangırı. Men Kaşanı, zayıf bende Atım Gali deyip birinci zattan eytilgenime. Әлі bunu tüzügen, zayıf bende Ata Gali deyip bütün ne şitten tırıp eytilgen variant mı? Benimşe birinci variant şul kadar emosyonel, ekspresif yangırı. Asıl davul tüp varianttana şuşu variantta bulgan bularga tiyir. Bu halga Tengri'den ferman oldu. Kudret birle kökte kara bulut tudu. Yiller isti, kar yağmur katı yağdı. Yağlak katı haybet birle yağar indi. Mine şuşundu yaşınlı yağır yağı görünüşün biz naq mine İdil boyunda şurata alabız. Tağın ayırım sözler var anda. Naq mine İdil boyunda yazılganlığın kürsette turgan. Mesela aytdik toquş degan söz. Toquş. Başka Türkiye halklarda onu oruş deb aytırlar. Bu soğuş degan söz. Qoyum Nasri yazmalarında da ol toquş deyip yaza. Kabir taşlarda uçuruy. Mine şunday özünçəliklər onun İdil boyunda yazılganlığın raslay.
Шулай, һәр чор милли әдәбият туқымасының үз җипләре, үз буяулары, үз бизәкләре. Әмма телләрдә талпынырга торган сүзләр иң мөһиме, мөмкин кадәр үтемле итеп сугарылырга тиеш. Чөнки милләт ни кадәр шигъри җанлы булса, шигърияткә ни кадәр якын булса, һәм бу шигъриятне ни кадәр аңласа, күңеле аша үткәрсә, бу милләт шул кадәр озын гомерле вә үлемсез булачак. Татар халкының улуг әдибе, галим дә һәм бер үк вакытта талантлы шагыйрь дә Нур Мөхәммәд Хисамов 1989 елда ук Кыйсайы Йосыфның хәзерге әдәби телгә күчерелгән шигъри текстын әзерли. Дрезден архивларыннан үзе алдырган кулъязмаларга таянып, текстның буш калган, ягъни шигъри зәгыйфрәк урыннарын башка кулъязмалар ярдәмендә тулландырып һәм төзәтеп чыга ул. Зур текстологик хезмәт башкарган була. Шуның белән әлеге әсәрне аңлап укырга, аның сюжетын, төп геройларының хис-тойгыларын, әсәрнең әдәби эстетик гүзәллеген, мөһимлеген аңларга ярдәм иткән була безнең шагыйребез. Аннан ләззәт алырга теләгән хәзерге укучы алдыннан тел авырлыгы дигән киртә шуның белән алып ташлана. Бу галимнең безгә калдырган иң зур бүләге. Яр olmağa hazır geldi, tutmadılar. Anın sıkkı kamulardan artığımdı. Nərsəsi bilən bizgə əhəmiyyətli Qulğali'nin bu əsəri Məйтəm pafısım miralübiyə, tınışlıq pafısı bilən. Çünki anda bir il bilən bir ilinin də soğuşuğu yok. London'da çıktı Qıysay Yusuf İngiliz dilində. Tolu tekisi Ravil Buxarayev elektron xat jiberaydi. Nur Muhammed abi falan özüknün подстрочный переводын yasab jibergizeli falan jiberamızına İngilizler için ol yolga yol İngilizce tercüme edip biri. London neşriyatı anı dünyanın bütün illerine İngilizce tercümede üzek kitapxanalarga birer tane jibere. Bütün dünyada var o. Он забирает с собой Юсуфа, куда бы ни шел. Он пребывает вместе с ним даже в мире снов. Йосыф кыйсасы борынгы һәм дә урта гасыр әдәбиятләрендә шактый киң таралган сюжетлар рәтенә керә. Ул үзенең тамырлары белән якын көнчыгыш халыкларының, яһудиләренең, мисырлыларның, ассирияләрнең, вавилоннарның борынгы мифология фольклорына барып тоташа. Хәтта кайбер галимнәр Йосыф образының тарихи нигезле булуы турында да искәртәләр. Акыллы, зирәк, мәрхәмәтле, гүзәл табигатьле Йосыф пәйгамбәр хакында сюжет Коръәннең 12-нче сүрәсендә дә бар. Әмма кая барсаң да кояш бер, әмма үзебезнекенә җитми диләр. Кулгалиебез төрки әдипләрдән беренчеләрдән булып, Йосыф турындагы бу билгеле сюжетка мөрәҗәгать итсә дә, үз яңгырашлы, оригинал, мөстәкыйль идея эстетик кыйммәткә ия булган әсәр тудырган була. Gerçi bilgili süjetler, obrazlar olsa da, onlarını edebi işkərtüdə, oquşlarga təqdim etüdə hazır original işitə. Hem mənə onun büyüklüğü şuşunda, hem mənə min əykənşə mənin üzəginə, vaqtda ədəbiyyatın tüp maqsadı kişi obrazını çağıldırı. Kişinin indi olurğa teyiş. Hem mənə bunda Yusuf misalında. Yusuf'nın bir yaqdan tışqı maturluğu, bir ikinci yaqdan işki mənə şunu zirəkliği, sabırlığı, ondan tışqazaran bütün yaqdan kürsətə. Hem ul top tuğırlığı, onun bir kuşamatı var, siddiq diye, tuğırı, eyken sözünde tuğırı tura. Hem onun kişiler işinimine, kişiler menfaatine hizmet etüye. Hem tağın bir fikir uzdırla verdi. Ulda olsa mene, hükümdar neydi bulurga teyiş. Bu Orta Gasır'ın köpkünü eserlerinde şağıldırılgan. Şul isepten Nizami'nde, Sağdi'de, başkalarda, hem bunda da. Mene indi Qulğali fikrinçe, hükümdar bulurga teyiş, bütün yoktan, gadil kişide, maturda, şiberde, zirekte, kuvvetli de, hem mene Qıssayı Yusuf'ta hazır Yusuf obrazında şunu bire. Bozuk işlep üstü bizge günah almayı.
Бездәге әсәрдә Кыса Юсуфта Юсуф һәм Зөлейха образлары алар бик тыйнак кына бирелгән. Монда гомумән ниндидер теге рухи мөнәсәбәтләр турында сүз бара. Монда без монда шул тыйнаклыкны күрәбез. Димәк, анда ничә йөз ел элек булган мөнәсәбәт, менталитет, татарның менталитеты чагылыш тапкан. Илек язылган әсәрләрдә дә. Һәм монда бернәрсә үзгәрмәгән күрәсен. Хәзерге вакыттагы әсәрләр белән чагыштырып карасаң, бездә дә менә шундый тыйнаклык, бездә ниндидер теге бәреп әйтү юк. Шуңа күрә инде менә тагын бер дәлил, менә без берничә дәлилне әйттек инде. Димәк, бу безнең җирлектә язылган, безнең рухтагы менталитетлы кеше тарафыннан язылган хезмәт дип әйтер идем аны. Әй Юсуф, төшемдә мин сине күрдем, шуннан бирле гүзәллегеңә гашыйк булдым. Кол Галинең Кыса Юсуф әсәре нәрсәсе белән аерылып тора башка төрки халыклардагы шундый ук сюжетка язылган әсәрләрдән? Монда Зөлейха образы бик матур бирелә. Бик үзенчәлекле итеп бирелә. Һәм шулай ук Юсуф образы. Шулай ук татар халкының иң яхшы сыйфатларын үзенә алган образ буларак. Шуңа күрә ул татар халкы тарафыннан яратылган, кабул ителгән һәм гасырлар дәвамында әбиләребез, бабаларыбыз тарафыннан көйгә салып укылган. 19 гасырга кадәр Кыйсай Юсуф халыкта төрле кулъязмаларда тарала. Аның басма нөсхәләре дөнья күрә башлагач та бу традиция, ягъни әсәрне кулдан күчерү, кулъязмаларда уку барыбер сакланып дәвам иткән була. Октябрь революциясенә кадәр Юсуф китабы ел сайын диярлек басылып чыга. Айрым елларда аның хәтта 2-3 мәртәбә нәшер ителүе дә мәгълүм. Тиражы да зур була. Айрым басмаларның саны 20-30 меңгә җитә. Китапның бу рәвешле күп басылуы әсәрнең халыкта гаять популяр булуына ишарә итә түгелме? Кыйсай Юсуф китабы һәр гаиләдә диярлек сакланган була. Бу кулъязмаларның безнең фондларга килеп керүенә килгәндә, булар иң беренче инде Казан шәһәренең Мәркәз Шәрык китапханәсеннән кергәннәр. Шул хисаптан танылган археограф, татар археографы Сәйит Вахиди коллекциясыннан килеп кергәннәр. Аның коллекциясында барлыгы 11 кулъязма килеп керә. Һәм инде иң зур өлеше бу кулъязмаларның 1963 елдан башлап Казан университетында археографик экспедиция оештырылганнан бирле кайткан, алып кайтылган, җыелган кулъязмалар хисабына туплана. Хәзерге дөньяда поэманың 200-дән артык күчермәсе булуы да билгеле. Аларның күпчелеге 18-19 йөзләргә карый. Бүген тузан бөртеге дә кундырмыйча күз карасыдай саклап тотыла торган кадерле тарихи ядкәрләр ул. Казан Федераль университетының дистәләгән еллык археографик эшчәнлеге нәтиҗәсендә мәшһүр уку йорты китапханәсенең сирәк китаплар бүлегендә бу милли мирас авыр йөк булып кына ятмыйча, елда өйрәнелеп, эшкәртелеп, фәнни әйләнешкә кертелеп бара. Фәнни хезмәтләр языла, китаплар бастырыла, интернет челтәрләренә борынгы кулъязмаларының иминiyet күчермәләре салына. ЮНЕСКО Берләшкән Милләтләр оешмасы 1983 елда ук Кол Галинең 800 еллыгын дөнья күләмендә билгеләп үтте бит. Бу урта гасыр әдәбиятыбызның бөек ядкәре, татар халкының газиз китабы Кол Галинең Кыйсай Юсуф дастаны кешелек хәзинәсен нурландырган, үлемсез, мәңге яшәр әсәр икәнен исбат итүче кире каккысыз дәлиле. Мин бер зәгыйфь, сыйнан Мәүлә сиңа өмет итәм бирерсең дип уңыш миңа. Йөрәктән чыккан сүз йөрәккә бәреп керә диләр шул. Ничә дистә еллар, ничә гасырлар татар баласын ана теленә өйрәтүдә, үз милләте белән горурлык хиссен тәрбияләүдә, кешелекнең иң матур сыйфатларын туплауда да, үз аңын, үз билгеләнешен үстерүдә дә бу сабакның, бу поэманың мөһимлеге һәм дә кыйммәте бәясез.
Хәер, шәхес бәхәс тудыра икән, димәк, аның кадере бар. Ул безнеке, кырыс һәм тәгаен күпме ил халкының дәгъвасы, тарихларның төпсез шыңгылыннан мең дәлил таба, һәммәсе, һәм аңлатып бирә үз ягына, һәр дәлилнең мең мәгънәсен дип, юкка гына яраткан шагыйрыбыз Зөлфәт әйтмәгәндер. Аңа кушылып, безнең дә әйтәсе килә. Нишләр идек, исеме халыкларда каргыш сүзе булып йөрсә, юк, безнеке түгел дип халыклар аннан тәмам йөзен чирсә, калсын, ул бик даһи, бик ерактан карап елмаядыр, моңаядыр, тыңлап безне, билләһи.